Район башлыгы Альберт Хужин, Иҗтимагый совет рәисе Рушад Султанов, имам Мөхтәсиб Илгиз хәзрәт Соңгатуллин, Мөслим районы Аксакаллар шурасы җитәкчесе Расих хәзрәт Каюмов һәм тагын 40-тан артык хөрмәткә лаеклы авыл аксакаллары Идел буе Болгар дәүләтендә ислам динен рәсми кабул итүгә 1100 ел тулуга багышланган чаралар турында фикер алышты. Biz менә үзебездә районның эшендә даими рәвештә үзебезнең аксакалларыбызга Рустам Мирзагалишка, Рушад Зәдәшкә, Марат Шәһрәпанович, Илгиз Хәбич алар белән киңәшләшеп, бергәләп эшлибез. Өлкән буыннарның уйларын белеп, бергәләп киңәшләшеп эшләгәндә хаталарсыз барырга җайлырак дип әйтәм. Ничек безнең Ибн Фадлан килеп, инде рәсми рәвештә ислам динен кабул итү көне булып, аңа әзерләнергә һәм дә гомумән күрешергә, күрешүдә үзе бер гомер итеп, акыра җыелдык. Инде өлкән буыннарыбызга хөрмәт күрсәтеп, динебез дә шуңа чакыра. Олы Шакмак авылындагы мәдрәсә бинасын торгызу белән бәйле алда торган эшләр, ватанны ярату хисләре тәрбияләү мәсьәләләре буенча район башлыгы һәм җитәкче вазифаларда эшләгән авылдашларыбыз үз фикерләрен җиткерделәр. Аксакаллар җыелышлары безнең елга 2 тапкыр үтә. Аллаһның рәхмәте белән һәм инде без шушы елда шушы җыелышларда күтәрәбез. Шушы көнне яки шушы ярты еллыкта дип әйтик, актуаль булган, кирәкле булган мәсьәләләрне, сорауларны, кирәкле булган мәгълүматларны аларга җиткезәбез һәм шул вакытта алардан да үзенә күрә вәгазь һәм насихатларын алабыз. 34 мәчетебез бар. Менә шуңа күрә алар бит инде авылдашларыбыз, райондашларыбыз бер-берсе белән очрашсын, сөйләшсен, иман юлында булсын өчен эшләнгән әйберләр. Аралашу, аңлашу һәм рухи үсешебезне тәэмин итәр өчен чараларның берсе. Аксакалларыбыз Рамазан аена әзерлек, аларны уздыру чаралары турында сөйләште. Фәрит хәзрәт Аитов Рамазан аеның фазиләтләре белән таныштырды, вәгазь сөйләде. Өлкәннәрнең белем тәҗрибәсе, тарихи истәлекләрне саклау һәм ватанпәрвәрлек тәрбияләү мәсьәләләрендә аеруча зур әһәмияткә ия. Гөлназ Җәлилова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.